Кабызудан туктамаган. Кабызып җибәрәбез. Кабызып җибәргәнче тавыкның градусы бар. 65 градуска җиткереп суны, суны кайнатып торабыз инде тегендә, нидә, тапчанда, нидә, чаңда. Шуның 65 градустан 67-гә китә икән, 68-гә тиресен умырып торып. Точно градусны тотып 65-кә җиткереп, шуннан соң гына монда ташлыйбыз һәм кабызабыз. Кабызгач та шулай алабыз. Где-то 7 секунд, 7-8 секундта чистартып ала инде. Әйе. Менә шул хатлы җиңел булды, Аллага шөкер, менә. Хатын-кызларга, чистартучыларга һәрберсенә кул белән чистарта башлаган, эшләгән хатын-кыз үзе белә нинди авыр икәнен. Шул хатлы әйбәт, менә шул хатлы җиңел. Бөтен кешегә тәкъдим ясарым, әгәр дә булдыра, пожалуйста, ясасыннар. Дәртләре булса, килсеннәр, карасыннар, өйрәтергә могу. Рафаэл абый, менә мондый җайланмалар хәзер кибеттә дә күп бит инде, сер түгел. Менә сезнең ни өчен үзегез үзегез ясап карыйсыгыз килде? Менә мин үзем эшләп карамасам, минем тамагым туймый. Мин бөтен әйберне үзем ясыйм. Миңа кибетнеке ул хәтле кызыксындырмый инде. Менә үзем ясыйсы килә минем бөтен әйберне. Миңа ашарга бирмә, сварка бир, теге жарить не давай, сварка давай дигәндәй. Мин үзем сварка белән, тимер-томыр белән эшләргә нык яратам, бөтен әйберне үзем ясарга телим, үзем шулай. Үзем ясамасам, үзем эшләмәсәм, минем тамак ач сымак тоела инде. Шуның өчен мин бөтен әйберне үзем ясарга тырышам. Потому что үземнеке үзем качественный итеп ясыйм мин. Кибеттән үзем алганым бар бөтен әйберне. Аны пока бер кат сүтеп, бер кат җыймасаң, аны иногда эшләтеп булмый. Ана күп кешеләрдән карап торам мин. Дальше бу синең тагын ясыйсы әйберләрем зуря күп. Бәрәңге утырткыч, бәрәңге алгычлар һәм пилорамнар. Әкрен-әкрен генә сәламәтлек булса, аларны ясап бетергәч, сезне тагын чакырырмын.